Барыгызга да ассаламу алейкум. Мәетне зиратка алып барган вакытта имам озатырга килгән кешеләргә «Ла илаха илляллаһ» дип кычкырып барыгыз дип әйтте. Шул дөресме? Тәү чиратта әйтеп китәргә кирәк, менә шундый сүзләр «Ла илаха илляллаһ» дип әйтү, «Аллаһу акбар» дип әйтү, тәкбир сүзләрен кычкыру ул төрле җирлекләрдә еш кына очрап тора. Ләкин бу гамәлнең ислам диненә кагылышы бармы, юкмы икән? Әгәр дә без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тормышына, сахабәләрнең, тәбигиннәрнең тормышына күз салсак, алар мәетне озаткан вакытта мондый гамәлне кылмаганлыгын күрербез. Шуңа күрә дә бу гамәлне кылу безнең өчен дә яңалык булып санала. Яңалык ул диндә булмаган гамәл. Кайсыдыр кеше, кайсыдыр вакытта шушы гамәлне диннең өлеше дип әйтеп кертеп җибәргән дә, шушы гамәл халык арасында таралып, чыннан да бер диннең өлеше булып санала башлаган. Ә мәетне инде соңгы юлга озатканда, зиратка алып барганда, галимнәрнең әйтүенчә, киресенчә тавыш белән түгел, ә тынлык белән барырга кирәк икән. Мәсәлән, ниндидер кеше Аллаһы Тәгаләне зикр итәргә теләсә, ниндидер дуга кылырга теләсә, аны кычкырып әйтергә кирәкми. Пышылдап кына яки ишегеннән генә эшләргә була. Шуңа күрә дә бу мәсьәләгә килгәндә инде «Ла илаха илляллаһ», «Аллаһу акбар» тәкбир сүзләрен мәетне соңгы юлга озатканда кычкырып әйтү ул яңалык булып санала.